Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбер темалар турында кыскача. Раскольников урамындагы 18-нче йортта яшәүчеләр тагын бер күп катлы йорт төзелешенә каршы чыгалар. Моның сәбәбе нидә? Йоршалда Боровецкий күперен ремонтлауның икенче этабына керешәләр. Бирдә нинди эшләр башкарылачак һәм нинди үзгәрешләр булачак? Ирексездән күрше булачаклар. Раскольников урамындагы 18-нче йортта яшәүчеләр тагын бер күп катлы йорт төзелешенә каршы чыгалар. Яңа йорт янәшәсендә генә төзелә. Объектлар арасындагы ара шул кадәр кечкенә ки, кул сузып күрше белән исәнләшеп була. Чаллы халкы белән очрашуга шәһәр советы депутатлары да килде. Халык белән безнең төшерү төркеме дә аралашты. Чаллы халкы объектның үз йортларында терәлеп диярлек төзелүенә канәгать түгел. Аларның сүзләренчә, бу аларның шәхси киңлеген бозугына түгел, гадәттән тыш хәл килеп чыккан очракта реаль куркыныч та. Күрше йортлар арасындагы ара 50 сантиметр гына, халык барысында үлчәгән. Иртән торуга 7 тулганчы уже стучать итә башлыйлар. Йоклап булмый инде, төне буе булай да йокы керми. Уйланып инде. Бу йорт безнең балконны каплап төзелә. Ул безнең көндезге утны каплыйчак. Эшлиләр, төне буе утлар, тавыш. Кемнең балалары бар, балалары йоклый алмый. Үземнең картлыгымны тыныч иттереп яшисем килгән иде. Минем оныгым да шушында яши, минем тәрәзәгә терәп икенче ине төзеделәр. Шушы иде тәрәзә аша, балкон аша минем оныгым менә йөри. Әгәр минем янәшә анда кулны сузамын, минем теге квартирның балконыннан кеше миңа кулын сузала. Халык икенче йорт булачагын белгән, әмма алар сүзләренчә төзүчеләр яңа объектны йортның пучмагыннан гына торгызачакларын, бу хәтле якын булмаячак дип ышандырган. Бу өйдә берничә ел торабыз. Яңа үй төзиләр хәзер. Безнең балконнар яңа үй янында хәзер каршы диеп бәрелеп торалар. Раскольников урамындагы йортта яшәүчеләр белән очрашуга шәһәр советы депутатлары да килгән. Татьяна Гурьева фикеренчә, объект таләпләренә бозулар белән төзелә. Лариса Зубрилова исә депутат запросы ясарга планлаштыра. Подключим технических специалистов, которые, помогут жителям более обоснованно и правильно выставить все замечания, которые здесь присутствуют. На основании этого получим ответы от надзорных органов, от прокуратуры. И дальше будем действовать. В соответствии с правилами землепользования и застройки города Набережные Челны минимальные отступы объекта капитального строительства от передних иных границ земельного участка 3-5 метра. Где тут 3-5 метра? Нет никаких 3-5 метров, здесь сантиметры. Депутатлар проблеманы бинаны сүтеп кенә хәл итәргә мөмкин дип саный. Халыкның мәнфәгатьләре бозылган. Аларның күбесе Раскольников урамындагы 18-нче йортта 5 елга якын яши. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Шолда хатын кызны үтереп гәүдәсен тураклаган абыйлы инеле туганнарга хөкем карары Үзбәкстанда чыгарылды. Нисегезгә төшерәбез, рәхимсез үтерү очрагы 2023 елның декабрендә 14 йортында булды. Канализация коллекторында 45 яшьлек шауллының туракланган гәүдәсе табылды. Бу хакта беренче булып аның улы хәбәр салды. Ул өйдә дә, эшендә дә әнисен тапмагач полициягә мөрәҗәгать итә. Башы өзелгән гәүдә берничә көннән соң гына табылды. Җинаятьчеләр изенә торак йортның подъездында һәм лифтында урнаштырылган видеокамералар язмасы буенча төштеләр. Суд шауллыны 22 яшьлек ир егет үтергәнен билгели. Ул 15 елга ирегеннән мәхрүм ителә. Аның 27 яшьлек абыйсы исә гәүдәне турарга һәм яшерергә булышкан. Шулай ук ул корбанның шәхси әйберләрен дә урлый. Ул 5 ел колониягә хөкем ителә. Җинаять кылганнан соң алар Үзбәкстанга качып китә. Җәза срогында Үзбәкстанда үтәчәкләр. Йоршалда Боровецкий күперен ремонтлауның икенче этабына керештеләр. Исегезгә төшерәм, төзелеш эшләре узган елның маенда башланды. Ул чагында автомобиль хәрәкәтен чикләделәр. Шәһәргә бара торган юлның бер өлешен яңарту өчен яптылар. Хәзер реставрация башка участокта бара. Нинди эшләр башкарылачак һәм нинди үзгәрешләр булачак? Бу сорауларга җавапларны безнең алдагы материалда белерсез.
Былтыр төзелеш эшләре чалыга алып баручы юл участогында башкарылган агымдагы сезонда бакча ширкәтләре ягына таба баручы юлда эшләр бара. Боровецкий күперендә аркылы арканнар сузылган. Юл төзүчеләр плитәне бетонлауга әзерләнәләр. Бу конструкциянең өрлекләргә салына торган беренче таяныч өлеше. Шуннан соң гидроизоляцион һәм 2 катлам асфальт-бетон катнашмасы булачак. До ремонта он был шириной 19 метров. Но за счет консольной части, здесь мы крепим несъемную опалубку, мы расширяем мост на примерно 3 метра, по метр 20 с каждой стороны. Выступающая часть этих несъемной опалубки. За счет расширения и увеличения габаритов моста мы фактически разделяем потоки движения. Бу айыргыч полосада барьер киртәсе урнаштырырга мөмкинлек бирәчәк. Тротуарның киңлеге 2 метр тәшкил итәчәк. Булар монолит тимер бетон плитәләр булачак. Боровецкий күпере Чаллыдагы иң озын күпер. Аның озынлыгы 312 метр тәшкил итә. Объект шәһәр һәм Тукай районының бакча берләшмәләрен тоташтыра. Сегодня, несмотря на капитальный ремонт и большой объем работ, транспортная доступность между Тукаевским районом и город Набережным Челны обеспечена. Транспорт, как вы видите, успешно передвигается. За моей спиной уже находится Тукаевский район. Там большое количество жилых домов. Контракт буенча капиталь ремонт ноябрь ахырына кадәр тәмамланырга тиеш. Әмма төзүчеләр күпердә бакча ширкәтләре ягына автомобиль хәрәкәтен көз башында ук эшләтеп җибәргә планлаштыралар. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Сәламәтлек мөмкинлекләре шикле балалар өчен социаль адаптация, үз-үзеңне табу, һөнәри тәҗрибә. Навигатор һөнәри үсеш проекты кысаларында 68-нче мәктәп укучылары мәдәният һәм ял паркында хезмәт практикасы үтә. Алар чәчәкләр утырта, аларга су сибә, укучыларның хезмәт нәтиҗәсен исә Чаллы урамнарында да күрергә мөмкин. Прежде всего, соблюдать технику безопасности. Вы, наверное, все об этом знаете. 68-нче мәктәп укучылары һөнәр алуга юнәлдерелгән навигатор проект кысаларында үсентеләр үстерү тәҗрибәсенә төшенәләр. Проектның максаты укучыларны эшче һөнәрләре белән таныштыру. Дәресләрдә, шулай ук дәресләрдән тыш вакытларда һәм түгәрәкләрдә балалар үсентеләр утырта һәм аларны карап үстерә. У нас была проблема с тем, как же нам доехать до горзеленхоза. И мы бы хотели выразить огромную благодарность Липунову Андрею Владимировичу за предоставленный автобус, благодаря которому наши ребята могут получить еще большие навыки, оказать помощь городу в выращивании растений, чтобы наш город был красивым. Но и надо сказать, что ребята за это еще и будут получать заработную плату, что тоже немаловажно. Чәчәк үстерү һәм декоратив бакчачылык дәресләре кысаларында укучылар 3-нче ел рәттән хезмәт практикасын мәдәният һәм ял паркында уза. Данил Дроздов теплицада 2-нче ел эшли. Аның сүзләренчә, эш дуслар белән араны якынайта. Шулай ук теләсә кайсы вакытта ярдәм итәргә әзер булган тәҗрибәле остазлар да янда. Они всем помогут в любом случае. Если что-то недостаточно тебе, то есть они присоединятся к тебе и все это вместе сделаем быстрее. Эти цветы садят в парке, на Зябе, на ГЭСе, то есть везде в Челнах. И это приятным людям и нам тоже смотреть, как мы все это трудом сделали. Мы тут сажаем цветы, рыхлим, удобряем и распределяем торф по всем этим рассадам, чтобы потом посадить эти цветы, которые семена цветов. Я горжусь этим. Это будут видеть наши граждане. И наши Челны будут красивые. Навигатор проектын тормышка ашыруда ярдәм итүче булып Республика Дәүләт Советы депутаты Андрей Липунов тора. Сәламәтлекләре мөмкинлекләре шикле балалар өчен 68-нче мәктәп директоры Елена Доценко сүзләренчә, аларның мәктәбендә төп юнәлеш ул хезмәткә өйрәтү. Очень важные навыки ребята приобретают, работая в этих теплицах. Такие навыки, как своевременно приходить на работу, выполнять требования охраны труда, работать на протяжении 4 часов с небольшими перерывами, тратить грамотно заработанные средства и, конечно, видеть и получать наслаждение от результатов своего труда. Я очень благодарна этой возможности именно трудоустроить ребят как взрослых работников. И мне, как директору, очень приятно получать очень хорошие отзывы о работе наших ребят,
от работников этого предприятия. Мәктәпне тәмамлаучы сәламәтлек мөмкинлекләре шикле балаларга заманча хезмәт базары шартларында яраклашу кыен ди Елена Даценко. Ә навигатор проекты ярдәмендә педагоглар алдан ук укучыларны һөнәргә юнәлдерә, якынайта ала. Моңа бәйле рәвештә алар үз сәләтләрен үстерә һәм акча эшли алачак. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Дорогая, я нашел магазин «Много ванн». Какие здесь ванны, какая плитка, красота! И цены приятные. Много ванн. Сююмбике 21. Остановка 41 комплекс. До конца месяца скидки на ванны до 40%. Клиника «Варикоза нет» объявляет Дни красивых ног. Прием хирургов-флеболога 1000 рублей. Запишитесь по телефону 25 38 25. Легкость и красота ваших ног с клиникой «Варикоза нет».